Эфирда Татарстан яңалыклары, біз туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Казанның Милләт йортында Звезда Поволжья газетасының баш мөхәррире, күренекле журналист Рәшит Әхмәтов хөрмәтенә искә алу чарасы узды. Кичәне мәрхүмнең фикердәше, Мәскәү татарлары штабы рәисе Рөстәм Җамалиев оештырды. Рәшит Рәкыйп улы Әхмәтовны искә алу кичәсе Мәүлид айына туры килде. Агымга каршы йөзеп барган, үз фикерләренә тугры калган мөхәррир Рәшит Әхмәтов татар дөньясын, рухын нечкә тоемлаучы каһарман журналист иде дип искә алды замандашлары. Кара шовинистларның мәкаләләрендә бастыралар. Ата милләтчеләрнекендә бер темага. Бер-берсе белән ызгышмыйлар. Укучы үзенең акылына төшереп куя, кайсы хаклы икәнлеген. Менә шуның белән отты. Үзе арабызда булмаса да, эше дәвам итә. Звезда Поволжья газетасын әтисе васият иткәнчә Руслан Әхмәтов чыгара. Минем юлын ташламый. Чөнки ул бик көчле мәкаләләрне язып, бер туплы бер философия китергән инде. Әмма бу фәлсәфәне безгә дәвам итәргә кирәк. Бик кешеде. Әгәр дә шушы рәвештә Аллаһ Тәгалә биргән искиткеч зур сәләтне ул тулысы белән милләтенә багышлый алган икән, ул иң бәхетле кешеләрнең берсе. Чарада катнашкан Россиянең гуманитар фәннәр академигы Энгель Тахиров мәрхүмнең күпкырлы иҗатын бәяләгән Роза Мира медален улына тапшырды. Кичәнең икенче өлешендә Рәшит абыйның туганнары, дуслары, фикердәшләре мәрхүмне искә алып хатирәләре белән уртаклашты. Салават мөнәҗәтләрдә әйтелде. Һәр вакыт Татай милләтен кайгы итеп яшәде. Звезда Поволжьяның теләсә кайсы санын алып, менә ул 1002 чагында, Рәшит Әхмәтов исән чагында баш мәкаләне үзе язады. Һәр санында излекле рәвештә Татарстан дәүләтчелеген, Татарстан дәүләтчелегенең статусын күтәрүне һәр вакыт яклап килде, Татай милләтен яклап килде. Зиялы, мәдәниятле, акыллы, билимле шәхесләр безнең иске, мосқы, ярым фәкыйр, бик начар йортларда торган, тулай торакларда кысылып яшәгән, рухы кысылып яшәгән Казан шәһәреннән мегаполис ясаган кеше. Аксу студиясы Рәшит Әхмәтов турында документаль фильмда төшерә. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.